Шиһабетдин абый, исәнмесез? Хәерле көн. Без сезгә килдек Мәскәүдән. Менә сезгә бүләк безнең календарь. Рәхмәт. Әйе, менә быел бит инде э, Бөек Җиңүнең 75 еллыгы була бит инде. Шул җиңү көннәрен э, ничегрәк каршыларга җыенасыз? Ниндирәк хисләр сездә җиңү көннәре алдыннан? Быел 75 еллыгын күрүемә Үзем бик нык сөенәм, ышанып та итәсе килми. Кая да миңа 96 яшь булган, йөрәктә өмет бар. Кызым бик тәрбияләй, тәрбиядә яшәйбез, Аллага шөкер. Шиһабетдин абый, сез кайларда сугыштыгыз? Искә төшерик әле шуларны. Ике мәртәбә Кавказ тауларында сугыштым. Кавказ тауларында сугыш шулкадәр сложный, анда бик выдержанный, бик яңгыр астында ятканда айлар буе яңгыр ява. Ач ялангач та яттык. Кавказ Узган елдагы агач төбендәге җимешләрне ашап, ну, духны югалтмыйча, фашистларны Кавказ тавыннан тулысынча белән куып чыгарып, Кубан җиренә аяк бастык. Мин Кавказ тауларында бер мәртәбә ранен булдым. Бер мәртәбә контужен булдым. Аннан соң госпитальдә яттым. Геленджикта. Госпитальдән чыккачтан Малый земля дигән җирдә 4 ай сугыштым. Мине штабка чакырдылар. Барсам, начальник политотдела Брежнев мине кочаклап алды, әйбәтләп мактады. Коммунистлар партиясе сафына 21 яшьтә кабул итеп, кандидатский карточканы тапшырды. Бер орден белән бүләкләде. Мине военный школага дүрт ай укыттылар, младший лейтенант иттеләр. Без Астраханга килеп, корабльгә төяп, Махачкалага төштек. Махачкаладан Керченский полуостровка Кырымда дүрт ай сугыштым. Кырымның бакча сарайларын алдык. Севастополь, Сапунгарада бик каты сугыш барды. Өч мәртәбә наступать итеп, Сапунгараны алып, сигезенче Майдамы соң, хәтеремдә юк, Севастопольне освобождать иттек. Поездларга төяп җибәрделәр. Белоруссиядә, Белоруссия җиренә кердек. Витебский шәһәре утта җанадыр ие. Фашистлар чигенгән чагында шәһәрләргә, авылларга ут төртеп китә дә торганнар ие. Витебский шәһәрен освобождать иттек. Кырым, Белоруссиядә дүрт ай сугышып, Прибалтикага килеп җиттек. Прибалтика границасында атна буе бик каты сугыш барды. Фашистлар Прибалтиканы бирәселәре килмәде. Без аларны җиңеп, Прибалтикага аяк бастык. Литва, Латвия, Эстония җирләрен җиңеп, 1945 елның Яңа елын окопта Советлар Союзының границасында каршы алдык. 12 январда Фашистлар җиренә наступление белән кереп, 2 ай бик каты Восточный Пруссиядә сугыштым. Бик каты ранен булдым. Госпитальдә 4 ай яттым. 5 орден офицер булып, дәрәҗәле булып кайтып, менә 77 яшемдә шигырьләр яза башладым. 4 китап бастырдым. 96 ел яшьләрне күз алдыннан кичереп яшәймен. Хәзергесе яшьләргә бөтен мөмкинчелек бар. Тәрбияле булырга, белемле булырга, хезмәтне яратырга. Ничек кенә әйтсәң дә, яшьләр тулаем алганда үзләрен үзләре оправдывает. Әйбәт кенә укыйлар, эшлиләр, семья коралар.